Kayna kazan, kayna kazan, kayna kazan, kayna kazan. Selam barchangizda. Bugun bizning studiyada, shunday motor studiyada. Ya bizda studiya rasm bor. Ayy. Qozon qayna topshiruvining 8-chi chiqarilishi ham bu yo'li bizning Qozon ham Melbourne qayna deb ataladi. Topshiruv chunki bizning bilan birga Melbourne so'g'ishda qo'ya Zulfiya. Ayy. Ham chunki bizning bilan birga Zulfiya Kamolova, jirchi, artist. Ham biz Radif bilan. Da stavka var. Qayna Qozon. Zulfiya Pasalam. İsa mısınız? Ayy. Sening shunday zo'r mındani chiqishlar bo'ldi. Shular bitalik kutiladi Tadkul Festda. 20-25 avgustda bu birinchi xabarni sразу o'qib ketaman. Endi bizning Krutushkada etnofestival o'zdi. 13-chi endi, 13-chi may. 17-chi may endi. Menimcha mana ta'sir vaqtida birinchi Krutushka o'zg'aydi, uyushqanda 100 yil. Ama narasini bo'ldimi Krutushkada bo'lgan? Albatta bor. Ну, butunlay boshqacha endi shunday biroz meni hippilar uchun festival o'tdim, chunki anda turli zavqli aksessuarlar sotalarında bilasizmi, tege muzika shunday folklor muzikasi, ko'p abilar chiqandi. Abiler de şiga, yaşlar da şiga. Bik kubanda, bik sifatlı muzikayı. Sen nasıl tanıdın? Ben bu yolu bir kimden tanıdım. Mubay'ını tanıdım. Mubay bik şap jırladı. Uzigine. Ayya sonundan bizning bilen de bir jırını jırladı. Şuna kural bizge bik yaxşı buldu onun bilen kuruşturga. Yani şakırdım, kil dedim. 30-da biz bir tanem bilen birge bir jır yazdırgan edik. Ol aytdı, yok kelmeymin dedi. Tadkultqa. Нәрсә эшләргә. Men Mubay'ni Ildar abini yaratam ham shu qadar uq nенавижу deb aytaman. Chunki u potensiali bo'lib, chiqishlar yozsamay, yangi jirlar yozmay, meni tege so'g'ishpasani ko'rsatadi. Kerak, aytarga sho'shar yarar и всё, вот 1-2 yilga boykot totальный anaga. Onlar o'zi siza boshlar tipi. Yo'q, biz ala petitsiya yozarga tiyishmiz. Kelsin, chunki kishi uni yarata, ol ham uning repertuar bütünüsü üstü şunday bu yıllarda bek motor jırladı. Meni bek uşadı. Ana bilmem нәрсә эшләргә аның белән. Ничек аны? Эшкәргә кирәк. Эшкәргә кирәк. Ну беләсезме, без менә эш кызык кеше, монда бер кеше Крутушкада чыгыш ясаган берсе булган, ә мин бертенләй булганым юк. Һәм укыганда миңа тоелды ул пишән базарына ошаган дип теге текст буенча. Шулай кайберләр саталар, ләкин анда бер пишән базарына ошаган. Ну, анда тип теманындай музыка, фольклор музыкасы. Анда нәрсә кызык, анда төрле анда рус фольклорга түгел инде. Анда Камалова да чыгыш ясый, анда төрле теге ничегәндә Тува. Ну, анда теге ничектер шундый бер зонтичный бренд инде. Күбрәк шундый бергә тартыла торган. Ничектер булса да, ну менимчә, анда ничектер шундый үзенчәлекле атмосфера, анда төрле кеше килә һәм минем өчен бераз нәрсә аны кызык. Анна Батраков яшьтәр бит. Димәк, кайын кешедә баглы бергә. Ул ну, то есть бу нервный бер. Димәк, беркем дә аны бик кадәр дә булышмый дөрес әйткәндә. Шул кадәр артистларны алып килә, бөтен җир шарына диярлегендә. Димәк, кеше килә тыңлый, кайдыр баралар. Бу бит Казанга шуңа түгел. Безнең хәрбинә сатварен мире биткәч, безнең бит бернинди фестиваль юк җүнле. Шунда этнический Хаммынчык бу Крутушканы шунлап бит шундай Казан бренды булып эшләргә кирәк. Анчыктарны ну бара. Карале, Крутушка ул баштан алып Казанда оештырылган локальный үзебезнең кешеләр тарафыннан, димәк бу чисто безнең Татарстан темасы. Моны кадерләргә кирәк. Кайдыр Макаревчлар алып килгән бренд түгел инде. Макаревчлар түгел, менә хәзер бар фестиваль иткәннәрдә сентябрь айында булачак фестиваль Сказка. Вот ала мультикультурный фестиваль анда Ивандор. Казанда Ивандор чыгыш ясый анда, Чаев. Ну шундый. Ну короче. Ивандор һәм Чаев. Ивандор бергә. Набирай марки. Кайда буласың бу? Татнефтьдән. Ну бу. Ну анды фестивальләр күп инде. Ну яхнялар әйтәр бездә фестивальләр дип әйтик. Сотворение мира да бар дип шундый. Бер син кеше бирәсең мәсәлән бер бик популяр төркемне, аннарысын кирә мәсәлән King Crimson. Һәм кеше ничектер үзе шуны ашап алды да King Crimson-ны. Шундый бәхетле кеше булганнар. Вот шуңа күрә әйтәм, әгәр дә Крутушканы шунлап бит менә шундый зур гына бер әбертеп эшләсәләр, чөнки анда үсәрлек Минемчә ул үзенчә булырга тиеш.
фестивальләр бик зур үскәндә алар берәр нәрсәне югалталар. Югалталар. Ну җаны китәйин. Ул бит шундый урманда, шундый аның атмосферасы бик. Мин каршы түгел, просто кеше нервысы бетмәсен. Оештыручылар шундый Ну, эшләр. Ну, Оештыручы бар инде буларак. шундый әйбер теге Болгар җыенын хәтерисезме син белән сөйләшкән идек, что менә масштабы үсә, и күп дәүләт аны ала Бөтен нәрсә үсә инде. попечительствога. Шуннан соң башлана теге чиновниклар чыгышы, ниләр, и теге китә менә теге. Татар яшьләре форумы шулай үзгәрде, сәләт шулай үзгәрде, бар кеше. Яшьләр форумы кайсы җирдә үзгәрде. Мин кеше алып килгәндә. 1000 кеше алып кергәндә, әйе. Анда кайф бозыла. Без әле просто Рәдиф өчен яшьләр форумы турында әйтәбез, аның белән әзрәк напряженный, чөнки яшьләр форумыннан соң. Иш көн просто кешеләрне укыттык, сөйләдек. Без Рәдиф белән яңа мәдәният турында укыдык 50 минут 3 тапкыр. Лекция, әйе. 2 сәгать ярым. Һәм аларга ошамады. Юк, ошады. Без ул репетиция кебек. Башта без бераз идеялар җыйдык. Беренчесендә, икенчесендә уже типа бусы кирәкте. Өченчесе прямо теге звездный час уже без просто теге. Алар берәр нәрсә өйрәндеме соң сез? Мин уйлыйм өйрәнде, чөнки күп проектлар иде. Миңа ошады, что алар менә без хәзер дә сөйләштек бит, кайдыр үз җирлегендә яшәп, үз районында, үз авылы, нидер бер йортны кайгыртып шундый проектлар ясаганнар. Димәк, шундый миңа калса шундый поколение килде, шундый буын килде, кем теге теория малых дел. Чөнки син анда дәүләт булмаган җирдә, анда ни булмаган җирдә шундый әйбер генә эшли бит, име? Сразу теге әйдәгез мин на весь мир фестивалендә. Алай булмый ул. И миңа ошады, что алар менә кайгырта конкретный авылның конкретный бер музейында. Реалистик проектлар. Чөнки без беренче тапкыр эшләп караганда күп кеше белән аларның күп фантазия иде. Мәсәлән, анда әйдәгез татарча ни теге Франциядә нәрсәле бар ул? Татарларны Марска җибәрү буенча. Диснейленд типа татарча булсын. Без әйтәбез, ну ничек инде әфсен-төфсен Дисней булсын дип. Ул барлыкка килми бит. Әйе. Булса әйбәт, но алай барлыкка килми. Миңа ошады, что конкрет шундый проектлар и яшьләр уяна. Ну, уяна дип әйтмәсем, аларның форматы просто үзгәрә. И миңа беләсезме нәрсә тоелды? Анда әлбәттә һәр вакытта да бар шундый буыннар бер-берсен аңламый. Теге йолдыз чыгышында әйткән иде бит, без хәзер бер вакытта яшәсәк тә төрле чорда яшибез кебек. Беренче йолдыз чыккан калып турында сөйләде. Әйе. Вот. Дәфә по бик шаптын лаушанланыш. Әйе, и ну, платформ күп кешегә кызык түгел инде, ул безнең шундый типа корпоративная тусовка кебек инде. Башка тема. Вот, әйе. Ну, платформга ошаган сүз таткульт. Таткульт. Әйе, әйдә аны әйтеп китик, без аларның. Син вот син бер ел узгаччык яшәдең аның белән, вот ничек. То есть син өчен бу аерым башка фестиваль иде мисен. Нәрсә сиздеңме бу? Ну, мин күреп торам бит аның үсүен. Соцсетләрдә мин күрәм тагы яңалыклар, нинди әйберләр сез китерәсез анда, ничек яңа артистлар, яңа мероприятиеләр. Шуңа мин бик шат аны күрергә. Мин бит мин уйлаганым, узган елны бик яхшы беренче мәртәбә үтте. Хәзер ничек булып чыгар икән икенче мәртәбә. Һәм ничек ул үсәр дип мин уйлаганым. Менә шуңа күрә миңа бик кызык аны күрергә, ничек булып чыгар. Һәм мин күрәм ул повторение гына булмай инде, ул анда күрербез ничек булыр. Сезнеңчә яшьләр, кешеләр беләләр хәзерме алар таткультны? Әйе. Ну, мин бара идем бүген автобуста һәм карыйм анда нидә. Арбузовда, анда зур экран, анда таткульт. Мин уйлыйм, шәп шундый, анда бөтен кеше теге карый. Ну, минемчә шундый массага үтеп кирде ул, чөнки ул беренчедән 30 августта узды. То есть башка проектларга безгә үзебезнең сообщество килә һәм үз танышларын алып килә. Без реклама ясаганда без бутан сорап, кем аның турында билергә тиеш. Менә безнең кешеләр мәйтәм, безнең кеше барды яшәгәндә. Адайма аны төрле башка. Шуңа караганда төп шундый таргетинг инде бара, без әйтәбез, курыкмагыз, татарча булса да, музыканың теле гомумән юк, махшы музыканың, сыйфатлы музыканың. Сез булай да аңларсыз дип. Ну, татарчадан курку китте. Юк, чөнки без күрәбез инде кеше ничектер моңа ияләште инде.
Бізге түрлі кіші келеді, біз, ну, татарша, ну, нормально. То есть, кейде, чё, татарша, как это татарша? Давайте по-русски что-нибудь. 30 августа ал конкуренция бик көп бит сезге. Бізде не конкуренция болса. Мен ойлаймын конкуренция керісінше анда аудитория зур, бик көп кіші орамға шыға. То есть ол күні традиция бойынша. Һәм мен ойлаймын Рәдиев татаршадан хәзер қорықмайлар, чөнки көптән түгел генә гудокның неен карадым анда видеосын набережныйда. Ул анда 1-2 дип анда әйтә специально татар сүзләрен. Ул ничектер инде уже менә шул приколлар аша, ниндидер ирония аша, ничектер татар темасы бик нитте. Үтеп керде дә ул хәзер все равно модны бит. Һәр кофейнялар язалар анда, чашка тышлыкларына, ниләренә бик күп. Минемчә хәзер кешенең андый курку юк. Курку бар типа, беләсезме? Кемне тыңларга килә мин анда, вообще кем бар анда. Һәм минемчә ул таткультта ул тема шишелә, менә ул Айгөл килә, менә ниләр килә, Нурминский мәсәлән анда килә. Ну шундый интернет йолдызлар. Син Зөлфия апа җырлыйсың яңа альбомны, Йолдыз белән язылганда. Син аны үзеңдә Австралиядә җырлаганың бармы әле? Юк әле. Реакцияны тикшергән бар. Юк, бик репетиция ясыйбыз хәзер егетләр белән. Шундый шәп, шундый матур, мин бик шат һәм мин ышанам бул бик яхшы булып чыгарга тиеш. Әмма мин бер кайчакта да плейбэк белән эшләгән юк. Чөнки бу электрон авазларда бар бу альбомда. Шуңа күрә без уйладык, әйдә карыйк, акустик инструментлар да бар бездә, электрон инструментлар да бар. Шуңа күрә бу бик яңа эш минем өчен. Әмма мин материалны бик яратам. Менә Михаил Холлендерс, продюсер, шунда яхшы ясады минемчә. Мин белмим сезгә ошыймы, юкмы. Мин бик шат булдым. Бишенчесе. Ну, сез ничек аны гуманитар репетициясыз Михаил сызга алып килдеме инде партияда? Чөнки анда син Марат эшли. Без Марат белән, Марат Татурус безнең тоже бер кешебез, музыкантыбыз. Ул инде ул электрон әсәрләр белән шөгыльләнә һәм ул чыгара, ул үзе клавишларда да уйный. Жиңел эшләргәме? Ну, жиңел белмим, без эш күп. Миңа беләсезме ничек кызык, ничек шулай киләсең кешегә и ничек аңлатып була продюсерга, что син Йолдыз Миннуллина. Шагыйрә, ул татарча яза, ниндидер текст, хәтта безнекеләр дә бит аңламый күбесе анда аның иҗатыннан да. Прикинь, анда продюсерга аңлатырга кирәк. Ничек аңлаттың бу? Ну, мин аңа тәрҗемәсен бирдем. Һәр вакытта мин әйттем, әйттем, бу цикл, шигырь циклы, ул бу нәрсә турында 6 көн яратту, беренче көнне бер нәрсә, шунда настроение шундый. Мин бит аңа җибәрәм уже наработку. Шуңа күрә ул иштәм нинди, ул музыка белән аңлый инде, музыка аша. Шуңа күрә бик мин белмим, мин Йолдызга ошады бугай. Ул миңа әйтте. Йолдыз ул күмер буе шуның гына бу йөрийде ул. Бер айма. Сен ничек керә? Мен аның гына ди. Мен дә таный. Шундый шапшырлар анда текстлар. Кабан күле буенда җырладыгыз бит. Бер live versions we did. Без уйнадык, чөнки без электроникасыз ясадык аны. Ике генә җырны. Һәм ну Бу беренче булды бугай инде шулай. Беренче премьера. Сез концертта аның гына җыелсызмы? 9 җырның гынамы? 9 җырны гына бу була презентация, альбомның презентациясы. Син генә курыкмыйсың? Куркам. Анда хитлар булмый. Бернинди йокысызлык, бернинди анда сонасы, бернинди анда, бернинди прыжок, бернинди анда. Мин беләсезме, миңа бу йокысызлык уже во. Мин кеше такой килә, ой, хит мәйтәм. Ну нинди, блин, кешене аңларга тирешсең просто. Вот кеше. Ну йокысызлык бик яхшы, но мин бу альбомда минем бер җырым бар, 5нче көн. Мин ул яңа йокысызлык дип ышанам. Без аны куйган инде. Менә әле генә мин әйттем. Безгә җибәрделәр аны, әйтәм. Вот это хит бу. Так юрештем лида. Ну, йокысызлыкны бетереп кирәк ише. Йокысызлыкны бетереп утырма. Яра.
Біз ғади тамашашы. Шындай яратабыз, келеміз. Это комичный Сенің спектакль. яным. Демек, келесі хабарға көшеміз. Резко шындай, Резко. Мельбурннан Әлмәтке. Әлмәтке ярар. Білмеймін, Рәдиф сайлаған, бұл Рәдиф. Зульфия апа біз сен белән тыңлап отырабыз Рәдифнің нәрсә қызықтырған бұл мақал нейді, яңалықта. Әлмәт театрының 75-ші юбилей сезоны Эзоп спектаклі белән ачылачак. И у меня просто исеме ошады. Эзоп. Анда инде спектакль, ул мен үземдә оныттым аны. Бу Денис Хусняров, Хуя Гильермо Фигейродан Терке һәм Виноград пьесасы буенча. Ягъни Эзоп сүзе ошады. Ягъни хәзер сәнгатьче Убан Россиядә, Татарстанда ул ничектер менә баш бүтән әйберне шулай яшерен дип итә башлады тагын яңадан. Лек мәсәлән турыдан-туры әйтү иде бит. То есть безне хөкүмәт мәсәлән алды. А хәзер тирисенчә, вот типа упаковка. Басня аша. Басня аша, мәсәлән аша инде. Вот меня шул просто ничектер сискәндерде кебек. Тем более Әлмәт ул экспериментальный. Сен аңлатыш Әлмәт ул Камалдан соң икенче шундый зур театр, алар фестивальный шундый спектакльләр куялар, һәм төрле экспериментлар ясыйлар. Тамашачылар аны понимает. Ну, төрле сәндә мен Фәрида апа миңа булай сөйләгән иде. Ул аның директоры шундый беләсезме теге пробивной апа шундый. И ул әйтәни, шәй йортында сен. Күрештек бамында. Шуннан ул әйтә, Тәбриз аңламыйлар, но без чыгабыз да аңлатабыз. Ул тойсалар югалып тормый, ул әйтә безгә дә әбиләр яңа тамаша. Безгә дә әбиләр килә, ничә страшно, мин чыгам да. Анда әле кем мин дип истә калды. Мин чыгам да, аларга аңлатам менә ярты сәгать. Менә хәзер моны күрәсез, менә шулай була. Менә шулай эшләнә ул. Миңа ошады аның подходы, то есть ул нитеп тормый теге, алны артына карап тормый. Ой, ничек булыр микән, кабул итәрләр микән? Ал чыга да аңлат. Yok, просто мен не согласен, әле тагы менә соңгы вот миңа шул дәрдемәнд әйбер хәлдә калдырмый. Әйме, кеше бит язан да, хәзер рецензия по фото китте уже. Кеше фото күрсәт, бер канлы. Ну, все понятно. О, кан. Там, ну, бит кан бу символ. Кан ич бу. Юк бу символ. Юк кан. Ну, теге прям, знаешь, как будто әсәр ул реально теге это протокол задержания. Вот Нурбек чыкты, канда, трусикта. Все, әсәр бетте. Юк бит инде. Ну, то есть, никадәр вот нодан кеше булырга тиеш, гафу, конечно. Чтобы менә бүтән, ну, сәнгать әйберен, сиңа әйтсәләр бу сәнгать икәнлеген. Әйме? Беркем дә эзләнми. То есть, минемчә уйланмый даже. Бу кызык, чөнки кеше Советлар Союзында сәнгать белән үсте, һәм алар уйладылар, алар сәнгатьне аңлыйбыз дип уйлаганнар. А ул бит все равно причесанный булгандыр. Ну, какой-то соцреализм нәрсә булган безнең. А хәзер мондай киткән более разнообразие. Ну, и резкий, шундай такой сильный, ну, я не знаю, белмим. Һәм алар аны аңламыйлар. Беззащитная реакция күп. То есть, ул слишком шок, күп шок. Сабыр булырга тиеш, күп шок булмаска. Беләсезме, Рәдиф, Эзопта, Әлмәттә нидә, мин күрмим әллә нинди прямо истерикалар шундай, беләсезме? Катырак та була бит. Заманча мәдәният ул әле ике яктан да катырак бәрелә бер-берсенә. Тамашачы да була шундай радикаль. Бу вообще запретить. А була шундай художниклар, кем шундай радикаль әйберләр күрсәтә. Минемчә, монда безнең шундай татарларча нормальный. Тегеләр границаларны киңәйтә, тамашачы куйта әйтсәң да, слушайте, бу не очень анда. Ну, юк бит менә. Запретить, закрыть, андай бер юк бит әле пока. Ул подлодка кебек, менә анда су алалар. Юк, хәзер су кермәсен, пожалуйста. Хәтта сәт алып киләр, там каптылар. Ул агыла. Бит бу зур сорау, чөнки кеше өчен, кайсы кеше өчен сәнгать бит ул рахат булырга тиеш түгел. Күбесе яраталар расслабиться. Комфорт. Ну да, алар телиләр, чтобы аларны развлекали. Шулай бит. А художник улей. Я мен бер так, что-то кичәүләгән, мен автобуста барам, әйтә, вот кеше реально что әйдә, там хатын иргә, әйдә карык катарсис кичерик дип җылап алыйк, барыйк спектакль юк бит инде. Әйдә барга көләргә барык. Карыйлар бит Чернобыль сериалын, for example. Шундай драма кирәк тоже. Ну, Чернобыль, белмим, ул зур бер.
кімдер айтайды мені шамады что-то биграк ауыр қорырға мәселен мен төзмедім ярты серия қарадым да сөндірдім типа что за ужас. Ну бізде Facebook'та обсуждать еткенде түрлі аргумент біздің халық андайға көнікмәгән, біз көніккән теге алтын орталық табып бәхеттә яшәргә, яхшылыкка юрарга. Ну мен белмим кенди халық ул сайлаган үзенә, ләкин татарның бит инде бик күп шундый аяныч вакытлары, еллары булган һәм мин үлем генә көлеп йөрмәгәннәрдер. Һәм кан дигәннән соңгы тренд шундый бит анда, хәтта попсовый сериалларны Игра престолов алсан анда, хәзер бит бик жестокость популяр дип әйтер. Чөнки кеше шундый. Шуңа күрә мин аптырамадым спектакльгә дә. Чөнки бу жанр дөньяда теге китапны укып карыйсың, жесткость. Беренчедән кеше яратмый кайгыртырга, икенчедән кеше нечкәлекне хәл сизми. То есть аны вот прям бәргә кирәк онлайнда. Шуңа күрә шундай бер Ну вакыт юк. Реакция эшкә. Вакыт юк, фокус юк кешенең. Алар бит утыралар телефонда, допамин безнең бит гелле. Мин Радиф белән чатны гына ачкан. Ну, димәк, киләсе хәбәр бу, белмим, кайсы яклап килербез моңа. Арт Таврида дигән шундый фестиваль узганда меңләгән художник, танцорлар һәм башка шундый иҗат кешеләре Кырымда узды. Ну, моны дәүләт оештыра һәм аны Татарстанга чакырганнар. Мин аңладым, шунда килгән иде Сөләйманов, кит кайткан иде. Теге Кеше Сөләйманов инде, замминистр. Тимур әйтте, менә миңа бик ошады. Андый ук форматтагы форумны бездә үткәрсәк иде. Ну, мин белмим, то есть мин булай, мин Татарстанныкымы әллә Арт-Тавриданы безгә китерү? Татарстанда мондый форматны эшләргә. Просто Арт-Таврида минем өчен нәрсә белән якын түгел, бер Кырымда уза. Һәм, мәсәлән, ну, хәзер вакытта бит Кырымга син барасың, шундый уже позиция син, мәсәлән, әмма анда бик шәп проектлар типа акчалар. Мәсәлән, минем истә Аргамак төркеме, Башкорт төркеме андалар 2 миллион җыйдылар. 2 проект оттылар анда, 2 миллион шул үзенең теге тарихи альбомларына инде бит төрле теге кем әле ул бөтен кахарманнары турында яздыралар. Аларга акча киде инде. Минемчә, ну, Аргамак ул кабета шундый бик теге бик официаль төркем, бик шундый дөрес, шәп булса да инде. Әмма мәсәлән оттылар. Минем вот уйлыйдым, каналда китәкмезгә Татарстанда шундый ук бераз хөкүмәт яклы яшь форум, анда бит акча тараталар инде. Кеше үз мөмкинлекләрен ача, нәрсәдә эшли. Ну, Арт Таврида аңлатырга кирәк. Ул фестиваль анда кешеләр үзләре ясый. Ниндидер анда менә карадым, анда 1000 элементтан торган шундый бер кеше утыра, шундый бик зур сын ясаганнар анда тау башында утыра, карап анда, белмим, кояш батуга. В общем, шундый пространстволарны ясаганнар инде архитекторлар, сынчылар, нейләр анда, художниклар. Һәм алар анда үз проектларын защищать итеп акча аталар. Дәүләт акчасын. Димәк, анда килә Кириен, Кыйманда, теге бөтенесен катлый, фәлән-сәлән шундый рәсми әйбер дип әйтәм инде. Син телисен Татарстанда менә шулай. Вот мин сорау бирәм, то есть вот ни кадәр ул мөмкин, әгәр Хөкүмәт безгә булай да акча бирә инде, ләкин без хөкүмәтне гел тәнкыйтьлебез. Һәм без тагын яңа формат итеп сөйләдек, Татарстанда шундый формат булсын. Ул ничек аралана Таткульт фестан, for example. Ну, Таткульт фестан сән безгә төркемгә тыкшын бит, моны көтмәгән грантлар өләшәләр. Монда грантлар өләшәләр, монда сообществолар выступай. Ну, белмим, Радиф, мин дөресен әйткәндә нәрсә уйларга да белмим, чөнки аның миңа якынрак шундый фестивальгә ошаган фестиваль бар, Никола Ленивец бар бит, шундый, ну, пространство дип әйтик. Ул Мәскәү астында агачлардан төрле әйберләр ясыйлар. Здание, анда төрле архстояние. Һәм ул миңа якынрак, как бы. Чөнки анда күренә, что аны эшлиләр шундый иҗат кешеләре үзләре. Арт Таврида мин карадым видеосын, мәкаләләрен укыдым. Син әйткәч, аны дәүләт эшли. То есть сразу подход башкача. То есть дәүләт дигәндә анда сразу сиңа куялар таләпләр. Мин әйтмим, аны начар. Ну, әлбәттә, дәүләтнең үзенең как бы таләпләре, ул әйтә, без акча бирсәк, давайте блайрак ясыйбыз. Ну, бәлки 1000 арасында анда бер 200 шундый иҗат өчен ясалган булыр. Калганы инде дәүләт идеологиясын пропаганда. Нәрсә куркыта, кеше бит хәзер шундый буыны үсә башлады, яшьләр буыны. Алар вроде бы теге бик шундый креатив, әмма алар әйтәләр, без аңлыйбыз кирәк.
дәүләткә мәсәлән. Бу шундай белән тудыра алабыз. Безнең бакалыбыз зур, бу IQ-быз бик, һәм ясыйлар шундай бик. То есть ул бернинди конфликт тудырмый, бернинди теге синдә как раз бернинди кайгы юк анда, бик комфортный шундай, модный, молодежный, шундай позитивный и вот и нәрсә ул идем итә, әйме? Ну, әле хәзер бәя бирү кыен, наверное. Электә бит инде сарайларда анда, патшалар янында, придворный анда язганнар. Ну, бәлки аның хәтле үк түгелдер, ну, шуңа ошаганрак әйбер. Ну, әйтеп булмый бит инде анда, бөтенесе дә придворный художниклар. Ну, бар Бах. Фигня язганнар дип. Бах, вот ул придворный композитор булган мәсәлән. Башкасы булмаган просто ул. Им батур музыка тудырган. Шуңа күрә белмим нәрсә әйтергә. Телисен икән акча давай. Топим за Тавриду Казанга. Подкаст берим нәрсә әйтергә. Әйе. Һәм без Рәдиф белән бик каты тырыштык эзләргә Австралия хәбәрләре. Мин белмим, Рәдиф нәрсә укыгандыр. Миңа шундый бер кызык хәбәр нәйтелде, анда ниндидер чемпионат мира по воображаемой гитаре булган. По игре на воображаемой. Гитара. Бармы шундай? Әйе, воздушная гитара, гитара, да? Когда все так играют. Анда прямо чемпионатлар әзерләнә. Мин видел, там да бар җиңүче. Просто син чагыштырасың, думаешь, а нигә менә бу җиңде? Тегесе дә вроде бы. То есть анда вроде бы нормально кыяфәт. Анда прям экспрессия, мин монда прям актерлык. Мин тәкъдим итәм татар эстрадасының кайбер егетләрен җибәргән, чөнки алар күнеккәннәр бит уже теге под фонограмма просто басып торалар шундай. Тартып алдың гитара, хәзер теге салат концертында кебек чыгыш ясый. Мин ел әзерләндем. Нигә гитара гына, а башка инструментлар? Кайна казан, кайна казан, кайна казан, кайна казан. Минем иптәшем шуңа игътибар иткән иде, ул диде, нишләптер Австралиянең яңалыкларда, Ялыкларында бер сүз дә әйтмәделәр, менә урман Сибир урманнары янды. Бер сүз дә булмады. Москвадагы протестлар бер сүз дә булмады. Гонконг турында бик күп ишеттек, а Москваныкы турында бер. Шуңа күрә мин аларның үзләренең политикалары бар бит инде. Менә бу Россия белән без хәзер бик дуслы түгел. Шуңа күрә алар турында без сөйләмибез дә. Шуңа плюс теләле. Сез Австралия турында бер нәрсә дә ишетмисез инде. Сезгә миңа вообще шундый хис туды, Австралиядә мәдәният шундый түгел, как бы, ну бездә бит ул ничектер әйдәп баручы өлкә. Шулай бит. Ниндидер мәдәни яңалыклар гел чыгып тора, шундый бар бер ниндидер монда бар, хәрәкәт бар. Белмим, Австралиядә юк кебек тоела. Бар, ну бездә инде артистлар, рәссамнар, бөтен шундый кешеләр гел жаловаться итәләр. Чөнки спорт бик нык бездә. Ну сәяхәт анда вот эти. Ну спорт бездә кеше ярата. Һәм бездә климат яхшы, шуңа күрә кеше зарланмый. Алар тышта яшиләр күбесе. Җәйдә, кышта без тышта йөрибез, пляжга, шуңа күрә салкын җирләрдә кешеләр өйдә утыра, алар шигырь укыйлар, шундай. Әйдәгез репетиция, кайда су койнык. Репетиция? Без пляжда? Анда чынлап та янды. Не, чынлап бөтен теге бар бит теге шундай урыннар, мәсәлән, Манчестер. Анда салкын, анда фабрикалар. Һәм минем бөтен яраткан ярты музыка шулай тудырылган. Исландия утырасың да. Әни Скандинавиядә һәрбер икенче кеше гитаранда. Шокоянда барырга. Салкын. Бөтенесе гитарада уйный. Ну бездә бит население бик зур түгел. Шуңа күрә бик ул җиңел түгел артистлар өчен. Расстояниелар узын. Шәһәрләр аз, менә гастрольгә барырга да бик кыен. Мин бик яратмыйм инде хәзер гастрольгә да җөргә. Ну Россия похоже аңа. Чөнки безнең бик зур, шуңа күрә аралар. Белмәсәм, мен бар бик
русқа бик яраткан Австралия артистлары, мен русча Новая Зеландияны яратам. Новая Зеландия команда бер нәрсә белән шөгыльләнер булмый. Кем синең иң яраткан Австралия Бар артисты? шундый лейбл Flying Nun дип атала, шундый гитара музыка уйныйлар. Шундый феномен бар анда. Мельбурнныкымы? Мельбурн түгел, ул теге Денедин саунд дип атала. Мен сиңа бирим. Денедин? Денедин. Нью-Зеланд. Нью-Зеланд, менә шунда анда типа алар бик еракта яшиләр. Мин ишеткән бар. Алар музыканы тудырган шундый проблема бар иде аларда, то есть алар бер үзара инде концертлар mesela 10 кеше килә, ул сине бөтен авылың инде димәк. Всё, аншлаг, то есть саттың син mesela 30 копия альбом, всё син беренче урында. Проблема Мельбурнда музыкантлар бик күп. Бездә площадкаларда күп. Әмма шундый күп безнең культурная жизнь, анда постоянно фестивальләр, төрле концертлар, оперетталар, мюзикллар. Шуңа күрә без күрүче вакыт юк җиргә, шуны күрергә. Мельбурн башка шәһәрләр белән чагыштырганда шундый культурный шәһәр дип. Ул димәк Австралиянең шундый Сиднейның не сравнится даже. Анда юк вообще площадкада юк анда. Әйтәләр бит опера зданиясы анда бер кайчанда опера яңгырамый. Булай инде, анда просто икенче. Башкарак. Һәр кеше үз авылын мактый. Димәк, соңгы хәбәр бар шундый кеше Азат Мифтахов дигән егет. Аны хәтерләмим инде менә хронологиясын берничә ай элек аны тоткарлаганнар иде. Ул ничек татарча була менә Левак инде. Ул анархист. Ну, син шулай дип әйтәсең, как будто үзе. Юк, анархистта бер нинди теге проблема юк, просто кеше mesela ышанмый хөкүмәтнең тегесе, он башка формага ышана. Бар коммунистлар. Бар демократлар. Син шулай дип әйттең, как будто ул чын. Мин уйладым, ул ярлык шундый аңа тактылар. Юк, как бы ул анархияга теге, яклы инде, то есть шундый карашлы, һәм аңлавынча ул нәселәрендә якобы теге Единая Россияның офисында кайдырында тәрәзә аткан, һәм аны төрмәгә яптылар. Берничә айга, то есть миңа нәрсә бу? Хәзер аның әнисе хат язды. Минихановка, ничектер миңа булышыгыз дип минем, кемгә язарга тиеш. Кызык бит әйме, ул Путинга түгел, Мәскәүдә булгач, ул Мәскәүдә яшәп татар хатыны Минихановка. Юк, алай юк түгел, Рәдиф. Аларның гаиләсе бәйле, аның әтисе бит язучы, татар язучысы. Шуңа күрә алар Татарстанга өмет баглыйлар. То есть син аптырама, что ул ничектер анда кундыйдыр Мәскәү апасы язган. Я аптырам, инде просто гомумән бөтен татар кеше Минихановка яза бит инде. Ну, ул теге татарлар президенты кебек кабул итә, һәм ул да аны ул образны итә, как бы алга сөрә. Логично. Ну просто нигә мин сулыйм, нигә ул тема туды, бер теге атна, без, кстати, без күтәрмә ул теманы теге егет самолетта утыртты бит. Самолетта это ул татар кешесе, мусульман кешесе, әйдәгез Екатеринбургтан бүләк мәчет төзибез. Әйтәсез, бу да бит татар кешесе. Нигә без аны бераз да якламыйбыз? Без бөтен татар кешеләрне якларга тиеш бит инде гомумән. Бәлки алар ялгыш. Татарны гына түгел инде. Гомумән син бигрәк. Менчә безнең күбрәк роль татарларны якларга. Юк, барыбер теге несправедливость күрсән әйтергә кирәк инде. Как бы хәзер все больше, все сложнее как бы промолчать, меня әйтер иде. Чөнки күрәсен ничектер һәр интернет ашада аның турында геләйтәләр һәм күрәсен ничек башка халыклар, все равно теге Россиядә аз санлырак халыклар, алар ничектер күрә менә чечен анда якутны и тырыша инде якларга аны. Шуннан чыгып әйтелгән фикер бу. То есть Мин башка бер хәтерен күзәм, без хәзер башка азчылыклардагы проблема күрәбез, шулай яклыйбыз. Ну, мишә мәсәлән безнең күбрәк шундый уртаклык бар, мәсәлән, вот Нурбек Мексика барган иде, мен әйттем, бәлки нигә анда аны аңладылар, чөнки алар да ничектер менә кемгә дә каршы сугыштылар, кемнәр арасында булдылар. Әйеме инде, то есть алар үзенең теге бәйсезлеге өчен көрәштеләр, үзенең теге телендә сөйләшер өчен, үзенең мәдәниятен күрсәтер өчен, әйеме. Һәм без гомумән шундый азчылыклар, бездә күп уртаклык бар, әйеме. Һәм минемчә менә бу Россия күп күләмендә без шундый бер аерым нация кебек инде азчылыклар. Чөнки мәсәлән минем пианистка, минем Алтай кызы. Алтайлар шулай азалар, әйме. Һәм без берсен алабыз, безнең шул уртак проблемалар. Алда типа Алтайча сөйләшмиләр, шулай мәктәпләр эшләми һәм башкалар. Әйме. Минемчә, никтә менә
Без кайшында Без монда нәрсә эшли алабыз? Минемчә, Шампан. да, Азатка телибез шундый, ничек дип әйтим, справедливый хөкем булсын аңа. Ничек булса да. По справедливости бөтенесе дә булсын. Алтай дигәннән, мин теге совсем теге сез нигә? Зөлфия апа, совсем депрессиягә кертмәс өчен. Юк, бу кызык мәсьәлә. Мин уйлыйм, нигә кеше курка сүз әйтергә. Алар бит ну вроде справедливо, несправедливо, кем белгән аны, да? Ну мин белмим нәрсә булган анда. Әмма мин уйлыйм, кеше курка, чөнки они не видят. Алар күрмиләр. Да, алар да, әйтмә. Сейчас скажу. Аларда бар курку үзләренә шундый ук ситуациягә керергә. Алар сүз әйтсәләр. Ну, шундый уже шундый курку бар в обществе, мне кажется. Җәмгыятьтә да бар сизелә. Чөнки без мин кай вакыт укыйм, Facebook искә төшерә бит. Анда 10 ел элек сезнең шундый постлар бар. Һәм мин аларны укыйм, һәм мин хәзер мәсәлән ул постларны чыгармас идем. Нигә? Шуны сизәм. Ну, чөнки ул вакытта ничектер без ничектер батыррак идек кебек. 10 ел элек. Иркенрәк язасың. Нәрсә ул? Хәзер уже син язасың улай. Ике баласы бар да. Башка әйберләр. Хәзер психоанализ белән шөгыльләнмибез инде. Ну, факт шунда. Син яшь булганда сиңа югалтасы әйбер юк гомумән. Вот син уйлагаясың, синең багажың бар. Багажың бар синең, һәм син аны йөклисең, үзең белән алып йөрисең аны. Җавапчылык. Вот эшләсәм, бу багаж. Өзі аны жиберсәң. Дим син багаж димәйин. Багаж түгел, гомумән нәрсә белән син үсәс шундый теге агач кебек. Обрастаешь, яфраклар, там ботаклар. Ну, физиология инде. Гормонлар, икенче. Ну, мин аңладым сезне. Түгел. Мин намекларны аңладым. Радиф син минем бер танышны бар, кем әле ул гормоннар буенча специалист. Гормоннар Син ничектер? Гормоннар буенча специалист. Син кире якка. Салават абый, гормоннар буенча специалист. Алтай дигәч, мин искә төште берни, без бардык гаилә белән Алтай буйлап йөрергә. И тукталдык Алтайский Марс. Марс Алтай дип аталам. Ул Марс планетасы кебек, анда туфрак кызыл төстә. Башын шуна кадәр бардык. Төнне генә барып җиттек һәм йортыга кирип йокладык анда. Значит, иртә белән мин торам. Значит, балалар да торды инде. Уяндылар, чыгып киттек. И барабыз анда бер Алтай кешесе. Күренә, что ул бу йортларны әзерләгән. Шулай кунаклар килә, акча, ну, шундый кичкенә генә бизнес инде, таулар арасында. Һәм мин аннан сорыйм, сез нинди халык? Ул әйтә, без тилингитлар. Мин әйтәм, ну бу төрки халыкмы? Әйе, төрки халык. Ну, мин әйтәм, алайса, мин уйлыйм, мин тилингитчә беләм. Ул әйтә, ничек инде шулай? И ул сразу әйтте, теге ниндидер защитный реакция, ул әйтә, ну мин шәһәргә еш йөрмим, безнең авыллар арасы да ерак, мин белмим, бәлки анда да тилингитлар бар дип, как бы да. То есть ул әле шундый, как бы чынный, иштә яши торган шундый бер халык вәкиле. Мин әйтәм, юк, мин үлем тилингитчә беләм. Мин әйтәм, луна ай буламы? Ул әйтә, ай. Лошадь, мин әйтәм, ат буламы? Ат. Чөнки мин беләм теге кыска сүзләр, ат, ай, ят, утыр, бас, кит, ал. Алар бөтен шундый кыска сүзләр, алар анда белмим, 10 мең ел анда аларга. Алар бөтен кешеләрдә дә бер төрле теге төркиләрдә инде. Аулап карагыз, ора зур бит. Ул әйтә, син беләсең, мин әйтәм, бу собака, ул эт. Мин әйтәм, әле анда да кызык ситуация булды. И ул шундый шок катты. И миннән сорый, ә син каянсың? Мин әйтәм, мен Казаннан. Ул әйтә, Казанда ничек беләләр вообще тилингит телендә? Мин әйтәм, дөресен әйткәндә, Казанда бик күп кеше, мин әйтәм, анда кем менә бу сүзләрне белә. Шулай күлдек бергә, аңлаткач инде мин әйтәм, без татарлар, безнең төрки телләр. Шуңа күрә теге на самом деле теге общего больше, чем нам кажется. Кай вакыт без үз авылыбызда кемдер тау арасында, кемдер басу уртасында, кемдер урман төбендә яшәп, ули менә ул гына шундый
проблемалар белән теге яисә шундый вызовлар белән вызовлар очрыянга. Ну, на самом деле, бөтен дөньяда шулай. Без кайвакыт шулай телегитлар кебек. Уйлыйбыз үзебез генә, ялгыз гына шундый проблемалар. Немчә бу бик яхшы фикер, аны таңларга кирәк. Әйе. Рәхмәт барчагызга да. Әйе, бик озак. Рәхмәт Зөлфия апа килгәнең өчен. Сезгә уңышлар телим. Сез инде бик булдырган егетләр. Әйе, мин бик горурланам сезнең белән. Алай әйтәләрме? Горурланам. Әни шулай әйтә. Сыкланам. Миңа. Ну, Уда әйтә мин тәбризләгән. булдырасыз, мин вообще горжусь. Да, ярый, тәмамлыйбыз.